Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина. Исәнмесез? Радио элемтә түгәрәге космос белән тоташтыра. Кырык алдарлар йокламый, әлмәтлеләр уяу. Рамазан керде, фитр һәм фидия садакаларын әзерләгез. Кырык алдарлар әлмәтлеләргә һөҗүмнәрен дәвам итә. Араларында акчаларының колак кагучылары да, уяу калганнары да бар. 72 яшьлек пенсионерга кырыгалдарлар кич белән шалтырата. Шалтыратучы үзен полиция капитаны дип таныштыра һәм кемнеңдер аның исеменә 200 мең сум күләмендә кредит алырга җыенуын хәбәр итә. Каушап китеп, пенсионер саклык кассасында булган акчалар турында барысын да сөйләп бирә. Шалтыратучы аңа икенче көнне иртән банкка барырга һәм бар булган акчаларын ул әйткән счетка күчерергә куша. Икенче көнне иртән пенсионер полиция бүлегенә килеп барысын да сөйләп бирә. Шалтыратучынан да сәер булды. Кеше структураларының югары дәрәҗәле җитәкчеләреннән көн сайын шалтыратулар килмәде пенсионер. Хотим ярдәм итәргә, шулай. Менә хәзер сезгә аңлатыр, Центральный Сбербанк Россияның сотруднигына исемен фамилиясын әйтте, бирәм диде. Мошенниклар бик пунктуаль булып чыккан. Килешкәнчә иртән үк шалтырата башлаганнар. Ир ул вакытта полиция бүлегендә була һәм оператив дежурныйга трубканы тапшыра. Телефонда чит тавышны ишетеп, караклар трубканы ташлый. Полиция хезмәткәрләр шунда ук бу номерга шалтыраталар. Пенсионерның полициядә булуын һәм аны алдап булмавын аңлап, мошенниклар шунда ук телефонны сүндереп куялар. Рәхмәт полицияга, что мин суда зашел. Алар мине уже Сбербанкка чакырганнар иде. Давай син акчаңны бер 50 меңен, 55 меңен снимать ит тә, переоформим сені вкладны икенче счетка через терминал дигәннәр иде. Мин шуннан опасаться итеп калдым. И тукта полиция кремәл дидем. Иртә белән шундый акыл килде. Вот. И полиция миңа аңлатты бөтенесен, что молодец, безгә кергәнсең диделәр. Рәхмәт аларга, эшләрендә зур уңышлар. Татарстан Эчке эшләр министрлыгы гражданын уяу булырга һәм гади кагыйдәләрне үтәргә чакыра. Аларның беренчесе телефон сөйләшүләре барышында алынган инструкцияләр буенча финанс операцияләр ясамаска, әгәр дә сезгә шалтыратып банк яки полиция хезмәткәрләре тарафыннан тәкъдим итәләр икән, финанс оешмаларының һәм хокук саклау органнарының рәсми номерларына шалтыратыгыз. Банк карталарының тулы реквизитларын, пин-код, карта турында мәгълүматларны һәм операцияларны раслау өчен бер тапкыр кулланыла торган сер сүзләрен беркемгә дә хәбәр итмәгез. Әгәр сезгә яки якыннарыгызга карата хукукка каршы гамәлләр кылынса, кичекмәстән полициягә 102 телефон аша хәбәр итегез. Әлмәттә, яшьләр форумы кысаларында проект менеджменты буенча укулар узды. Очрашу барышында теләге булган һәркем үз инициативасын әйтә алды, шулай ук грант конкурсына проектларны рәсмиләштерү буенча тәкъдимнәр алырга мөмкин иде. Әлеге яшьләр форумы яшьләр сәясәтен гамәлгә ашыручы районнар арасында грантлар буенча республика конкурсы этапларының берсе. Без бүген яшьләрнең мөмкинлекләре турында, форум кампанияләре һәм грант конкурслары турында сөйләдек. Грант ул гомумән яшь кешенең үз проектын тормышка ашыру өчен акча алу мөмкинлеге. Проект ул аерым бер проблеманы хәл итүгә юнәлдерелгән чаралар комплексы. Әле күптән түгел генә яшьләр эшләре буенча министрлык муниципаль бюджет учреждениеләре өчен яшьләргә ярдәм итү өчен грантлар конкурсы башлап җибәрде. 17 апрельдә Әлмәттә яшьләр инициативалары форумы планлаштырыла. Анда теләге булган һәркем билгеле бер проблема шулай ук аны чишү ысуллары турында әйтә ала. Шуннан соң эксперт төркеме теге яки бу район өчен иң актуаль булган проектларны билгеләячәк. Әлеге инициативалар сайлап алынганнан соң без Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан аларны дөрес итеп рәсмиләштерү, тасвирлау өчен әлеге инициативаларны һәм проект заявкаларны тормышка ашыру өчен яшьләргә белем бирү программасын уздырачакбыз. Аннан соң республика этабында республика дәрәҗәсендәге экспертлар бәяләячәкләр. Һәм шуннан чыгып инде әлеге грантлар конкурсын тормышка ашыру буенча нәтиҗәләр ясалачак. Форумда 14 яшьтән 35 яшькә кадәрге кешеләр катнаша ала. Форсаттан файдаланып, алар үзләрен күрсәтә һәм үз проектларын гамәлгә ашыру өчен мөмкин булганның барысында эшли ала. Форумда 14 яшьтән 35 яшькә кадәрге кешеләр катнаша ала. Форсаттан файдаланып, алар үзләрен күрсәтә һәм үз проектларын гамәлгә ашыру өчен мөмкин булганның барысында эшли ала. Төп проектым ул Татар медиа школа. Без аны Ялкын журналы белән, Тат медиа журналы белән ясыйбыз. Һәм инде монда мин күп белем алдым. Шул проектны ничек яхшыртырга. Яшьләр алдында бик күп проблемалар тора бүгенге көндә һәм аларны ничек итеп шишәргә яшьләрдән генә тора һәм без шул яшьләр белән эшлибез. Бүген бездә Казаннан
ике специалист, ике спикер килгән. Алар шул проектларны структур яктан яхшы язарга өйрәтәләр. Һәм без көн дәвамында проектлар турында, проектның проблемасы турында. Әгәр сезнең идеяләрегез яки әзер проектыгыз булса, яшьләр үзәге белгечләренә Instagram аккаунт директы аша яисә 88 553 45 49 46 номер аша мөрәҗәгать итегез. 60 ел элек Совет космонавты Юрий Гагаринның беренче тапкыр космоска очуына багышлап, Азнакай аэродромында күңелле сәхифә оештырылды. Тулырак махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Роман Сергей 0, Иван Сергей, Роман Зинаида 4, Павел Знакольга. Биредә спорт радиолимтә түгәрәге җитәкчесе Валиев Ринат Фахрази улы үзенең эшчәнлеге белән таныштырып узды. Ринат Фахразиевич Татарстан Республикасының Азнакай районында Россия радио сөючеләр берлегенең җирле бүлекчәсе җитәкчесе. Түгәрәккә балалар бик теләп йөри диде Ринат Фахразиевич. Балалар бакчасыннан ук йөри башлаучылар бар. Елга 58-60 ярышта катнашып, һәр вакыт призлы урыннар яулыйлар. Дөнья чемпионы булган балалар бар. Уңышларны шутлап та бетерә торган түгел диде җитәкче алар белән горурланып. Шу связь үткәргәнне балалар үзләре мындагы оборудованиены балалар үзләре настраивать итәләр. Бөтен әйберне балалар үзләре киләләр. Шунысы миңа кызыграк. Оңнап кнопкага басып түгел, менә уже миңа бу космос турында бернәрсә сөйли башласам, 2 тапкыр кабатламыйм. Уже bir тапкыр әйтәм, ютып алалар гел. 2019 елда Ринат Фахрази улы Татнефть акционерлык җәмгыяте тарафыннан фән, мәгариф һәм агарту өлкәсендәге казанышлары өчен грант тоткан. Әлеге суммага көчле техник җиһазлар сатып алынган. Космонавтларга связьга чыгар өчен bir aya iş atmalık, почти bir ay ellik заявка бересің. Заявка 3 урынга бирелә, центр управления полетами, онда командир bütün полетларны управляет торам. Потом кайчан связьга чыгарга теләк белдергән вакытны әйтәбез инде, көнен әйтәбез. Чтоб көндезрәк балаларга җайлы булсын дип, анда баллистиклар бар, шул баллистиклар шуны расчет ясыйлар. И миндә монда расчет ясыйм, башта мен монда расчет ясыйм, кайчан Азнакайдан Международный космический станция ишә. Шул Международный космический шкан вакытка миндә тегеләргә мөрәҗәгать итеп, шушы вакытка булмасмы дип, алар ныгытып, аларның уже более точный измерениялар була инде. Минеке белән һәр вакыт туры килә. И һәм без шушы көнгә дип заявка бирәбез, заявканы НАСА аркылы үтә инде, американецлар аркылы үтә, потому что бөтенләй бер система связи безнең американецлар аркылы. И Сергей Шкаплеров звонит иткәндә дә Америка номеры чыга минем сотовый телефонда. Ну, постоянно звонит алар бит научный экспериментлар белән шөгыльләнәләр. И һәр вакыт безнең белән сөйләшеп утыргаларның вакытлары юк. Шуңа күрә жол көнен сайлыйбыз инде. Суббота, воскресенье дип әйтсәк була инде. Шул жол көнен. Эш көнендә инде алар Мәскәү вакыты белән эшләр. Эш көндә сәгать 4-тән соң алар ял иткән вакытларына туры китереп без үткәргән бар инде. Шәһәр администрациясыннан килгән вәкилләр, укучы балалар һәм журналистлар Ринат Фахразиевич җитәкчелегендә спутник белән элемтәгә чыгып, бәйрәм котлауларын җиткерделәр. Руководитель исполнительного комитета города Азнакаева, чистосердечно поздравляю вас с данным праздником сегодня в День космонавтики. От имени жителей, от имени города Азнакаева, от имени администрации вас поздравляем. Хорошего дня вам всем. Әлбәттә, килгән кунаклар җыйналып, Азнакай аэродромында самолет очышын да күзәттеләр. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Рамазан айы дәвам итә. 14 апрель көнне иртәнге 2:02 минутта сәхәрне тәмамларга кирәк. Ифтар 18 сәгать 35 минутта булачак. Чираттагы материалыбызда Әлмәт шәһәре һәм районы имам мөхтәсибе Фәхим хәзрәт Әхмәтҗанов Рамазан аенда бирелә торган фитр һәм фидая сәдакалары хакында аңлата. Һәр мөселман фитр садакасы бирергә бурычлы. Бүгенге көндә күпләребез әлеге садаканы берлек мөлкәткә ия.
Фитр садақасы Рамазан шәриф ай ахырында ураза гаете намаз укылганчы бирелә. Элек Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи салям хадисенә таянып, фитр садақасының күләмен шул урында үсә торган йөзем һәм арпа, бодай кебек бөртекләр бәясеннән чыгып исәпләгәннәр. Пәйгамбәребез заманында фитрны 3 килограмм йөзем белән биргәннәр. Фитр садақасы инде әгәр мөмкинлеге булган кеше, шуннан да байлыгы, акчасы булган кеше инде үзенең хәле чамасыннан чыгып, иң кимендә 100 сум күләменнән билгеләнде ул. 100 сум, 300 сум, 600 сум да бирергә була. Ансы инде кем үзе булдыра ала. Инде һәрбер кеше башына бирелә. Мәсәлән, гаиләдә 5 кеше икән, 5 кешеннән 500 сум була инде, мәсәлән, бер гаиләдән 500 сум фитр садақасы чыгарырга була. Ураза тотарга сәламәтлеге мөмкинлеге булмаган кеше фидия садақасы бирергә тиеш. Бер көн өчен бер мөхтаҗны ашатырга яки аңа 200 сум акча я булмаса ризык бирергә тиеш. Кемнәр чыннан да авыру сәбәпле ураза тота алмый, бу кешеләргә инде 200 сумнан фидия бирү мөмкинлеге дә каралган. Бу инде кемнәр чыннан да ураза тота алмый, авыру сәбәпле. Монда инде бер ышанычлы бер табиб нәрсә эшләргә тиеш, үзенең тыюын әйтергә тиеш, сезгә катгый рәвештә ураза тотарга ярамый дигәннән соң гына була нәрсәшләргә бу кешегә ураза тотмау дин буенча дөрес була. Шулай эшләргә кирәк була. Чөнки саулык сәламәтлекне сакларга, бала эмезүче хатыннарга, аннарысын ханымнарның инде айлык күрем вакытында алар уразаны кичектереп торалар. Һәм менә шушындый рәвештә ураза тоталмаучыларга, чыннан да авыру сәбәпле тоталмаучыларга фидия бирү мөмкинлеге бар. Алсу Амирова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт театрында Татарстанның ат казанган артисты Асия Харисованың юбилей кичәсе узды. Бенефисның күңелле мизгелләре тулырак алдагы минутларда. Уйчан да, туры сүзе дә була белгән, уен көлкен үз иткән Асия ханым Харисованы белүчеләр үз итеп аның турында безнең Асия дип яратып эндәшә. Актаныш районы Күҗәк авылында туып үскән Асиягә спектакль җыны бәләкәйдән кагыла. Кичкенәдән үк Әлмәт театр артистлары Луиза Солтанова, Дамира Кузаева, Роза Салихова уйнаганнарын карап үскән кыз Алабуга мәдәни агарту училищесын тәмамлагач та калабызга кайта. Шуннан бирле Асия апа халкыбызга хезмәт итә. Кичәгә килгән кунакларны Асия ханымның тормыш мизгелләре белән таныштырдылар. Файда юбилярны котлап, хезмәттәшләре театр эчендә театр күрсәтте. Актанышта туган гади бер кыз, инде хәзер Әлмәт каласын. Күптән шәһәр үз баласы итте, курку белмәс авыл баласын. Артистның юбилей кичәсендә зал тутырып якташлары, республикабыз театрларының күп санлы хезмәттәшләре килгән иде. Юбилярны Татнефть компаниясе вәкилләре һәм район җитәкчелеге тәбрикләде. Рәсми котлаулардан соң тамашачылар өчен яңа гына табадан төшкән Йөрәк сүре исемле спектакль куйдылар. Спектакльнең авторы Актаныш татар гимназиясе укытучысы Лейсан Әминова. Музыкаль бизәлештә Актаныш кызы Гөлсөяр Хөсәеновныкы. Әлбәттә инде спектакльдә юбиляр үзе дә уйнады. Юбилей өчен нәкъ шул спектакль сайланучырак түгел. Беренчедән, ул Актанышларны күпләп катнашкан уртак иҗат җимеше булса, икенчедән биредә Асия апа Харисованың тамашачыларына әйтәсе килгән төп фикере ярылып ята. Мин әлбәттә менә бүгенге спектакльне карагач тамашачыларыма әйтәсем килә, үзегезнең нәсел җипләрегезне ныгытыгыз, саклагыз. Менә абыстакай кебек кешеләр авылларда электән ул менә зур дәрәҗә була иде. Минем менә иремнең әнисе авылда абыстакай булып яшәде. Ул бик хөрмәткә лаеклы кеше, шулай ук бер динди бәби туйда, шулай ук теге үлем китем мәҗлесләре дә инде ансыз үтми иде. Һәм ул шул ук вакытта нәселебезне бик нык төпле итеп саклап тотты һәм уларны безгә җиткереп, менә без дә аныкларыбызга, балаларыбызга шушы туганлык хисләренең бик көчле тамыр икәнен аңлатырга тырышып тормышта шулай яшибез. Спектаклебез дә шул турыда бит әле. Рәдифә Ногманова, Нәфисә Сабирҗанова, Фирая Юнусова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Риза Фәхретдин исемендәге беренче гимназиядә халык зур ул, көчле ул, дәртле ул, моңлы ул дип исемләнгән балалар һәм яшүсмерләрнең иҗат фестивале узды. Мәдәни чара Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан оештырылды. Теманы Рәмилә Хәмидуллина дәвам итәр.
Ризаддин Фәхреддин исемендәге беренче гимназия укытучылары һәм укучылары әлеге фестивальгә бар көчләрен куеп әзерләнгәннәр. Әлеге эшнең нәтиҗәсен 2 көн дәвамында узган иҗат фестивалендә күреп булды. Мондый зур эшне мәктәптә бөтен җирдә дә очратып булмый. Бу гимназияның балалар өчен күп кырлылык, алдагы профессияларын сайлауга ярдәм булып тора. Кеше бит мәктәптә фәннәр укып кына дөрес юлны сайламый ялгышып калырга да мөмкин. Ә монда аларга иҗат юлына кирип китәр өчен дә җыр өлкәсенә китәм ул, спектакльләр уйнарга, театр өлкәсенә китәме, менә балаларга монда зур мөмкинчелекләр туган. Фестивальдә 10-нчы Б сыйныфы укучылары танылган драматург Туфан Миннуллинның Әниләр һәм бәбиләр әсәреннән өзек күрсәттеләр. Туфан Миннуллин үзенең әсәрләре аша милләт язмышының бүгенгесе һәм киләчәге өчен борчылуын күрсәтә, көрәш юлларын тасвирлый. 1984 елда Әниләр һәм бәбиләр драмасы языла. Әлеге драма сәхнәдән, телекраннардан төшми. Спектакльне күренекле театрларда, үзешчәннәр дә сәхнәләштереп күрсәтәләр. Вакыйгалар Казан шәһәрендәге бала табу йортында бара. Бер палатада 4 ана ята: Гөлфинә апа, Алтынчәч, Валентина, Дилемма. Һәр берсенең үз язмышы, хыяллары, борчу мәшәкатьләре. Аларның хис-тойгыларын яшь артисткалар тамашачыларга җиткерергә тырыштылар. Профессиональ жюри аларга нинди бәя биргәнен сез бүген 20 сәгать 20 минутта безнең телеканалда мәдәният яңалыклары тапшыруында белә алырсыз. Рәмилә Хәмидуллина, Айдар Кәбиров, яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Һәр гаиләдә Бөек Ватан сугышында катнашучылар турында якты истәлек саклана. Үз гомерләре бәрабәренә җирдә тынычлыкны саклап калган һәм җиңүгә үз өлешен керткән кешеләр истәлегенә шигырьләр укып, Луч телекомпаниясе башлап җибәргән "И помнит мир спасенный" хәтер сандыгы акциясендә катнаша аласыз. Әйдәгез, бүгенге көндә исән булган ветераннарга хөрмәт күрсәтик, сугышта катнашучыларның батырлыгын хөрмәт итик һәм үзебезне җиңүчеләр иленең варислары итеп хис итик. Аның өчен безгә студиягә килергә, сугыш турында шигырь укырга яки видео төшереп 8 937 628 74 09 номерына җибәрергә кирәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.